Уку йылы дәвамында Питрәш интернат мәктәбендә тәрбияләнүчеләр һөнәри юнәлеш бирү буенча дәресләр уздылар. Бу балаларга үз шәхесләренең көчле якларын билгеләргә, булачак һөнәрне сайларга ярдәм итте. В течение года мы знакомили мальчиков и девочек с представителями профессии индустрии моды и близлежащими профессиями. Вот. У нас был выезд в колледж, где ребята посетили День открытых дверей и узнали о возможностях поступления, о документах, об условиях. Кызлар өчен тегү эше буенча тирән курс узды. Алар үзләре модельләрен сайладылар, үлчәмнәр алдылар, үрнәкләр ясадылар, тукыма сайладылар. Чарада үзләре теккән әйберләр дә тәкъдим ителгән иде. Уңышлары өчен аларга дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Победительница конкурса профессии моей мечты Саид Диманович, диплом. Мы считаем, что швейные навыки швейного дела будут полезны любой девушке, даже независимо от того, выберет ли она эту стезю в дальнейшем в своей жизни, быту. Плюс есть девочки 8 класса, которые по профориентации в школе также проходят занятия по швейному делу. Для них наши занятия стали дополнительными, углубили их знания. Вот, и мы надеемся, что хотя бы, может, не каждый из них, но хотя бы большая часть этих девушек воспользуются этим преимуществом при поступлении и в дальнейшей жизни. Менә дигән тегү сыйныфыннан тыш интернатта тәрбияләнүчеләр элегрәк компьютер бүлмәсенә дә ия булдылар. Ә 1 июнь көнне яңа уен мәйданчыгы ачылачак.